Хәзер без Зулкаданың соңгы көннәрендә менә хәзер Зулхиджәнең беренче 10 көне башлана. Шушы көннәрдә изгелекләрдән инде ул Курбан чалу, кардәшләрем. Курбан чалына 10нчы көнне иртәнге намаз укыгач, кояш соңгы ераклыгында күтәрелгәч, бийеклегендә күтәрелгәч, мөселманнар чыгалар гаит намазына, бәйрәм намазына, намаз укылып беткәч, Курбан чалына. Моңа күрсәтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу сөннәте. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу үзе ике ак мөгезле тәкә шалды. Берсе үзенең өммәте исеменнән, икенчесе үзенең гаиләсе исеменнән. Ягъни бу Пәйгамбәрбез саллаллаһу килгән ныклы сөннәт һәм Аллаһ Тәгаләгә яраткан эшләрдән. Ләкин шуны искә төшереп китү кирәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу моны безгә үзе хәбәр бирде сахих хадистә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу әйтә, агар да 10 көн керә икән, һәм берәрегез Курбан чаларга теләсә, үзенең шәшен, үзенең тиресен алмасын. Ягъни үзенең тәнендә булган бер тиресен дә куптарып алмасын, тырнагын да кисмәсен, шәшен дә алмасын, кырмасын да. Шуның өчен инде кем ниятләнә икән Курбан чаларга, инде кеше алдан уйлау кирәк, кеше алдан инде әзерләнү кирәк бу хәлгә. 10 көн кергәнче, Зулхиджәнең 10 көне кергәнче алдан ук инде кеше үзенең шәшләрен, мыекларын, кыскартасы җирләрен инде кыскартып бетерә, тырнакларын кыскарта, хәтта 10 көнендә кыскарта алмый торган хәлгә җиткәнче.